Ул әсәр турында 90-нчы елларда мин уйлана башлаган идем, чөнки шул Мәскәүдән кайтканнан соң хәтта куярга әзерләнгән идем. Фатих Әмирханның 140 еллыгы булганга күрә дә ул кинәт яңадан миңа кайтты. Икенче төрлерәк әлбәттә карый башладым бу әсәргә дә. Бүгенге җәмгыятьтә нинди уйлар, нинди фикерләр туа. Минемчә менә бу әсәр бүгенге заманга, бүгенге проблемаларга дип әйтер идем, минемчә туры килә. Бүгенге тамашачыга, бүгенге заман кешеләренә кайбер сүзләр, кайбер текстлар искергән. Шуңа күрә без фразаны керттек яңалык. Чынлап та классик әсәр. Узган гасыр башында Фатих Әмирхан тарафыннан куелган сораулар, күтәргән темалар бүгенге көндә дә бик тә актуаль һәм без тамашачылар белән бергәләшеп, әлеге сорауларга җавап эзләп карарбыз. Хәзерге көндә инде спектакль безнең ахырга кадәр җыелып бетте дисәк тә була. Бик матур спектакль була, Алла бирсә. Теле бик матур, яшь артистларыбыз бик матур, һәм декорацияларда, костюмнарда бик матур булачак, Алла бирсә. Барыгызны да премьерабызда көтеп калабыз. Рәхим итегез.